кайда китеп бара тегезме хаумыгыз. Кайда бугын Кушнаренкага бакса илектеринин сорты, ултыртуу тәртиби турасында һөйләрбез дип вагада әйткәнек бит. Оныттыгызмы әллә? Без онытманык. Вагада иман. Алга, Виктор, алга. Бүгін программала білген үйрәтә. Бақса елеге ултырту нескәлектәре. Кушнаренко селекциядәгеннән әзерләнгән язма. Аз күз халып мул уңыш алырга. Сакмагыштан Ринат Мансуров тәҗрибәһе. Кулыңдан куан. Осталар конкурсында 14 дәгъвәсе. Хөрмәтле баксалаштар, яңгыр ява дип торманык, таш яуһала килер инек, без тагыла Кушнаренко селекция үдәгендә һәм безнең ергәлә Венера Мирхат кызы Зарипова. Тагы бер тапкыр хаумыгыз. Эште нимәнән башлайбыз? Мы все удобрили и хорошенько пролили. А теперь у нас дождь. И так как мы хотим получить хороший урожай крупных ягод, то мы должны вовремя сделать пересадку. Вот чем мы теперь и займемся. Вы видите, у меня вот междурядье все уже заросло земляникой, поэтому нам бы надо вот вычистить ее. Мы, значит, это выкапываем. В ряду не обязательно. Бер яктан ряд арahыла утала, икенче яктан файдалы эштә эшләйбез. И поэтому мы так, значит, выкопаем и рассадим. И у нас будет лаберсан земляника молодая и крупноплодная. Старые листья надо убрать, и 3-2 листа надо оставить только. Чем больше оставляешь, тем больше будет испарение, если будет жарко, и они будут хуже приживаться. Аңлашылды. Кайбер кеше яңылышып, карт електерди күсереп ултыртала. Она не приживается, а потом говорят, ничего нету ягод. Бердән тамыр алмай, икенчедән инде ул емеш тә бирмәй. Юк, ул бирмәйчек. Бына яшь тә алырга кирәк. Карт түгелме ул? Вот видишь, белые корешки есть. Поэтому, если уж это... Аның яшьлеген, картлыгын тамырдан белергә кирәк. Тамыры ак булса, димәк яшь. Бына бит. Мы укорачиваем тамырын. Тамырны. Потому что при посадке мы не должны загибать корни, поэтому мы укорачиваем. Тамыры бөкләнмәскә тиеш. Сантиметров 5 только оставляем. Бөкләнһә, менә ошайтып бөкләнһә, нимә була? Ну, они не очень хорошо себя чувствуют. Авырыйлар. Кушнаренко селекциядәгендә бакса елегенең 20 сортын үстерәләр. Плантация зур түгел, башлыса тәҗрибәләр үткәрү өчен генә. Больше 20 мы имеем сортов отечественной селекции. Безнең шарттарга яраклашкан бит инде алар, бит. Они отбираются и по зимостойкости, и именно для условий российского региона. Выделяются сорта Кокинская заря. Потом выделяется Даренка, вот она вся зеленая, видите? Вот сорт Свердловский, тот сорт у нас Брянский, фестивальная ромашка. Вон она в начале, тоже ее видно, видите, такой зеленый, изумрудный, красивый цвет. Это сорт фестивальная ромашка, украинской селекции сорт. И сорт дуэт. Үзегез сыгарган сорттар бармы? Нет, мы пробуем, у нас есть свои сеянцы. Конечно, сорта иностранной селекции, которые сейчас широко рекламируются, они имеют свои преимущества. Так как зарубежная селекция работает на плотность ягод, то у них ягоды же очень плотные такие, транспортабельные. Но вкусовые качества наших ягод лучше. Быелдан майданды 1 гектарга арттырып, артабан күпләп елек үстерергә планлаштыралар. Үрсетмәләрдә киләсәктә стакандарда һату ниятелә бар. Буразналап сәсәгез икән. Да, мы сажаем рядами. Аралары киң икән рәттәрнең? 1 метр. 1 метр. В зависимости от вашей площади, там 60 сантиметров, но... 60-тан 1 метрга тикән. Потому что она разрастается в последующем, и поэтому площадь питания нужно сохранять. А когда ей тесно, опять же, хорошего урожая не ждите. Поэтому ряд араһы 60 сантиметрдан 1 метрга тиклем. Үрсетмәләрнең араһы күпме булырга тиеш? 30-20 сантиметров, опять же, в зависимости. Ну, мы вот видите, где-то 30-25 сажаем. Вот это примерно получается вот такая посадка. Алла ярдәм бирһен.
Мына оптимизация эште дөрес оештыра. Башта тезеп сыгалар да, шап-шуп түртәләр дә сыгалар. Ну вот покажем сразу Тиздә посадку. була. Әйдәгез әле без дә Давайте. кушылып китәйек, Венера Мирхатовна. Вот сделали мы бороздку, неглубокую, и хорошенько пролили ее водой. Ямгыр ява бит, кирәкме ни ул? Нет, нет, обязательно надо много воды, чтобы вот была прям вот эта жижа. Каша-малаша, коймак. Әйе, каймактың исенә генә утыртабыз. Әйе. Клубника в сметане була инде бу. Да, да. Өйрәтегез әле? Делаем ямку. Әйе. Вот так. Вот так вот. Тура гына прямо. утыртабыз, әйе. Зажимаем всей этой Әйе. почвой и Әйе. сильно уплотняем. Вот это сердечко у нас должно быть открыто. Әйе. Вот дело все в нем. Точки роста. Точка роста завалится, и у вас растение не будет хорошо плодоносить. Оно не будет, конечно, живым, но плодоношение будет не таким, каким мы ждем. Әйе, һез теләгән елек булмаяса. Да, урожайность будет оставлять. Бисмилла әйтеп мин дә утыртып карайм. Да, да, пожалуйста. 15-20 сантиметр әйбет. Башта. Нет, вот зачем ты загнула? Вот Вот смотри, вот прям вот так ставишь, видите, вот прямо. И вот так вот делаете. Вот так. Елек утыртуында И вот үз это. тәртибе бар икән. Вот так. Корень ставим, Ага. никаких загибов корней. Делаем вот этой жижей. Обмакиваем и вот. Мин дә эшләп карайм әле. Да. Шулай гына куябыз. Мгм. Һәм ситенән шайтып. Да. И плотно прижимаем. Так, вот. Смотри, опять, видишь, корешок у тебя А. торчит. Надо, чтобы корешок не Алла. был виден. Нисә ел хәзер эшләйгез, Венера Мирхатовна? Ой, давно. Бунда 93-го года я. 26 ел буена тренироваться иткәнегез. Да, да. Әлбиттә һезнең әйбәт килеп сыга. Так, что еще? Инде быел бүтән һыу куймайбыз, утыртабыз да онытабыз. В зависимости от погодных условий. Мгм. Если нужно будет, мы еще раз прольем. Әйе. Если у вас есть органика мульчерен или с соломой, или перегноем. Әйе. Если, опять же, бывают жаркие дни, можем веточками или там листочками притенить. Әйе. Притенить немножко, сверху Кояштан әдрәк положить. хаклайбыз. Да, чтобы Ә опять же, тупракта нисек әзерләнегез? мы запахали спарцет, как А. зеленое удобрение. Бында спортсет өсә торган инде Әйе, быга да. тикән. Вот. Вот больше Хәзер нет безнең баксаслар я предшественника. горчиц, горчица үстерәләр, я Дело в том, что на горчице вот этот есть крестоцветная бложка. Вы все видели вот этих букашек. әйе. Они, особенно в жаркую погоду, очень становятся активными. И они весной сильно высасывают листья. Мы не рекомендуем Горчицанан һуң горчичные, рапсовые, что там еще, сидираттар. сидираты. Да. Ә Потому нинде что яхшы? они лучше брать вот бобовые, горохли, ну можно у кого там из спарцет. Вика овес продается в магазине. Овес, ячмень, они хорошо для структуры почвы. Венера Мирхатовна, кайбер сакта баксаслар төрле хаталар яһайдар. Менә шундай һорау туа. Електе нишләп шундай биек түтәлгә утыртырга ярамай? Так как, если мы поднимаем гряду, то под Мгм. ним начинает ходить воздух. Бына ошонан инде. Да, то начинает ходить воздух. Ел өрә Да, шуна. поэтому и, Тамыр бит инде бында. да, и корни у нас высыхают. Не можем ждать хорошего урожая. Ягъни күтәртеп ултыртырга ярамай Нет, електе. именно поэтому мы, видите, делаем бороздки пониже, не сильно глубокие, как вы Ай-яй-яй. заметили. Сантиметров 5-7, вот. Әйе. И вот мы вот так сажаем. Әйе. Шуннан кайберәүләр кара тукыма менән каплайдар. Хәзер магазин тулы бакса тукымалары сатыла бит инде. Текстиль. Оно, конечно, есть свои плюсы, что там сорняки сквозь него не выходят, но есть также большой минус. При засушливых, жарких условиях, которые у нас часто наблюдаются в последнее время, повышается температура, и опять это корни обжигает. И опять растению становится плохо. Әйе, кара тукыма үзенә эсене тартып ята бит, Да, кояш да, нурын, оно әйбет. уже поглощает, Әйе. и все это внутри, как бы вот, Мгм. смерили температуру некоторые до 70 градусов под пленкой. Не агротекст, говорят, проветривается, насколько точно не знаю, но вот черную пленку, толь и всякие подобные вещи категорически не рекомендуют. Вот. Нимәһе белән файдалы? Искә төшерәйек бакса еләге?
О, у нее очень много полезных Һез помидор принципов. яратмайм, елек яратам тегер. Ни өчен яратагыз електе? Тагын Ну, әйтегез у әле. нее вот хорошее нравится соотношение сахаров и кислот. Әйе. Раз нравится, это уже хорошее настроение и все. Венера Мирхатовна, кәңәшләрегез өчен һезгә зур рәхмәт. Хәзер алган белемде ныгытырга кирәк. Без үрсетмәләрне алып, әзерләнгән баксага юл тотабыз. Хөрмәтле баксалаштар, без һәр баксасыннан, һәр останан нимәгәләр өйрәнәбез. Бүген ошындай максат белән Сакмагыш районы үзәге Сакмагыш авылына килдек. Безнең тапшырудың кунагы хуҗаһы дип әйтәйек, Ринат Фәйзрахман улы Мансуров бүген. Ринат Фәйзрахманович, һез һөнәрегез буенча энергетик, инженер, әйбәт. Бакса менән касан шөгыльләнә башланыгыз һәм ниндәй максат куйдыгыз? Был һезнең өчен ял урынымы, тәҗрибә яланымы, инженер буларак? Шакмашта біз башта яшәдік 3 этажлы үйдә. Әйе. Онда безнең 6 сотык бакча да бар. Һәр вакытны минем мечтай үземнең ихатам булып үстерергә. Ужмак баксаһымы? Әйе. Ринат Фәйзрахман улы Мансуровтың һөнәрләре күп. Ул энергетикта, автомобилиста, шлифовщик һәм станоктар буенча инженер да. Баксаны ла инженер күзлегеннән сыгып үстерә. Туктаусыз эзләнә, тәҗрибәләр үткәрә. Девизы аз көз халып, күп уңыш алырга. Ринат Фәйзрахманович, һезнең эргә килеп җиткәнсе, әллә нисә виноград һызата аша үттем. Нисә сорт үсә ул һезнең баксала? Миндә 60 сорт. 60 сорт. Әйе. Ә нисә соты йер? Монда где-то 15 соты 15 жер. соты йердә, был бит әле виноградтан тыш бүтән үсемлектәр дә бар. 60 сорт виноград. Бу сортлар бөтенсе дә испытаниедә. 60-ның может калу уңгына да калуы мөмкин. Әле испытанный 4-5 сорт бар. 60 сорт виноград үстергән баксасы үсемлекләрдә ялгау менән дә шөгыльләнә. Чөнки яңа сорт ултыртһаң, уңышын 4-5 ел көтәргә кирәк ди ул. Ялганган виноград икенче елны ук емештәре менән куандыра. Виноградтарды кышкы йокыга үзенчә әзерләй тәҗрибәле баксасы. Виноградны формировать итәргә кирәк. Көз көне 4-5 почка калдырасың, бер якка 2 ботак, Әйе. 4-5 почка, бер якка 2 то же ботак. самое. Итого где-то 12 почка җитә вполне. Аны яздан түгел, көздән эшләп калдыра. Көздән. Әйе. Кайбер баксасылар шулай итеп төшерәләр дә, нисек башлай каплай да куялар. Юк, лишний ботакларны алып ташлайсың. Әйе. Менә шундый побегларны бөтенсен үзәргә кирәк. Ни Әйе. өчен? Менә бу лоза иске алыгыз уже карая башласа, созревать итмәсә, кыш көне туңа ул. Шуның өчен менә лишний ботакларны, менә шундыйларны үзәргә кирәк. Агаска әйләнгәнен генә калдырагыз. Буларын кыркып ташлайһыгыз. Тегеләрне алып ташлайсың. Аңлашылды. Бул нимә ул? Бу минвата уртада. Бер яктан полиэтилен, яңгыр үтмәсен өчен лозага. Бер яктан? Просто текстиль. Әйе. Менә Һез шуларны шулай. эре итеп эләктереп кенә сыкканһыгыз да, Әйе, элементарно просто. Менә элеп кенә куяһыгызмы? шулай, әйе. Ел Специальный осырмаһын ниләре бар. өчен? Шундай бер бар. Арматура менә. Бана еңел. Бер эшләп алһаң әйбит. Икенче елны сөйнәсең, Әйе. иренмәсәң. Менә виноградны Ринат утыртканда, Фәйзрахманович, бул нинди турба калдырганһыгыз ул менә шунда? ямының төбенә шебен саласың. Әйе. Шуңа төшерәсең труба, Әйе. для корневой подкормки. Һузлашның. Удобрение, су да саласың. Ана балкып утыра ни өчен? Әйе. Шуннан су салганга. Ул нисә сантиметр менә бул турба? 600 диаметр, 600 глубина. Әйе, 60 сантиметр тәрәнлектә утыртагыз Әйе, виноградта. оска щебень саласың 10 сантиметр. Әйе. Ondan sonra salomon bilen utrambovu itesin, чтобы жир үтмәсен ташка. И üstünden перемешку ком, терес, удобрение, жир. И всё. Виноградтың тамыры нисә сантиметр тәрәнлектә булырга тиеш? Менә утыртканда акцентирую нәрсәгә. Виноградның верхней почкасы, рассаданың, жир üstünden где-то 20 сантиметр түбәндә утыртылырга тиеш. Ни өчен? Аны бер салкын булса, ул почкалар һәр вакытны исән кала. Даже Һәм өсте унан тунса. ниндидер бутак китә. Опять чыга. Вот шул секретен белергә кирәк. Аңлашылды. Хәзер виноград плантациясына әйләнгән бакса 6 ел элек Георгин хакимлыгы булган. Ошында 300 төп георгин үсә ине ди Ринат Фәйзрахман улы.
Сәскә бүлбеләрен Рәсәйнең төрле төбәкләреннән билдәле селекционерлардан яздырып алган. Георгин матур булһа ла, бик мәшәкатьле. Көҙөн һәр сәскәнең бүлбәһен ҡаҙып алырға, юып таҙалап киптерергә һәм ҡараңғы һалҡын урында яҙға тиклем һаҡларға кәрәк. Шул сәбәпле Ринат Мансуров сәскәләр һанын 10 тапҡырға кәметкән. Виноградтан тыш алмағастар да уның йөрәген яулаган. Улар менән төрлө тәжрибә үткәрә, тәрбиәләп кенә тора. Менә ҡоройом дип торған алмағаш иде бу. Шунан соң уйладым да, кисеп ташлап. Әле прививка эшләгәнһегеҙ беҙҙә. Әйе. Берәү түгел, 3 прививка. Өйрәтегеҙ әле, нисек прививка эшләргә? Башта кисәсең, Әйе. обрабатывать итәсең виш менә ровно, чтобы теге ямалсын өчен. Т-образно подрезаешь, черенокны әзерләйсең, шунда бер ягын ҡайырып ҡуясың да, шунда устанавливаешь. Бер як карасы теге черенок белән бергә туры килсен. Әйе. И шунан соң плотно мынанда влага эләкмәсен, кислород эләкмәсен. Шуны пленка белән урап ҡуясың. И все. Был нисә йыллыҡтар инде хәҙер? Бу быйылғы гына. Яз көнө генә эшләнегеҙ? Конечно. 2 йылдан уже груша бирәчәк бу. Ринат Мансуровтың алмағастарында алма гына үҫмәй. Грушала үҙен үҙ тамырында һымаҡ хис итә. 2 төрлө емеш ағасын үҫтереү мотлаҡ түгел. Прививка, ягъни сыбыҡса ялғауҙа етә ти ул. Бер ботаҡта алма, икенсеһендә груша. Искиткес. Бер-беренә ҡамасауламайҙар, рәхәтләнеп үҫәләр. Прививать итәргә кирәк именно нижний яруста. Өҫкә түгел, әйе. Мәсәлән, быйыл прививайттым. Киләсе йылға уже урожай алдым. Честное слово. Даже киләсе йылға. Менә нишләп ҡорт төшмәй ул һеҙҙең алмағастарға? Әллә был сорт ҡорт яратмай торған сортмы? Плодожорка дигән бөжәкләр бар ул. Әйе. Ул 20 көн сайын күбәләге күкәй салып, шуның өчен яз көне мин аны Децис дигән бик удачный препарат белән опрыскивать итәм. Децисты инде һанап ҡаранығыҙ. Да. 2 мәртәбә яз көне обрабатывать иттем. До цветения и шәшкә аткач плод була башлагач, тагын бер мәртә кабатлап сибәм дә, и шул җитә. Менә яз көне мин железный купорос белән баковый смесь эшләйм, мочевина. Мочевина ул питание бирә, шәшкә атуны әзрәк соңлата. Шуның өчен теге возвратный морозларга бирешмәй. Менә 300 грамм саласың железный купорос 10 литрга. 300 грамм тимер купорусы. И 300 грамм мочевина. Мочевина 300 грамм. 10 литр һыуға. Әйе. Парша дигән шире бар аның. Агачта бер генә калса, кышкылыкка шул бер генә. Алма? Әйе. Шул бүтән алмагачны баса, спорлары. Шуның өчен аны бетерәсең шул железный купорос белән. Баҡсасының холҡон белгең килһә, баҡсаһына күҙ һал. Ринат Фәйзрахман улы Мансуров асыҡ, ихлас, йомарт кеше. Күршеһе менән ике арала декоратив ҡыуаҡтар ғына, бейек ҡойма юҡ. Баҡсасы йыл һайын алма уңышынан ҡарттар һәм балалар йорттарына өлөш сығара. Үҫтергәне менән ихлас бүлешә. Бында тағы 4 алмағасы бит. Алмағас төбөнә тағы виноградтар ултыртҡанһығыҙ. 60 сорттың бер нисәһе бында инде бит. Артып китә инде уже. Ринат Мансуров йәшелсә үҫтереүҙә лә үҙ принцибына тоғро ҡала. Аҙ көс һалып, мул уңыш ала. Помидор, борос, кишер, сөгөлдөр, хатта картуфты ла түтәлләп үҫтерә. Түтәлде үҙенсә әҙерләй. Янған тирес һалып, еңелсә генә ҡаҙып сыға. Өҫтөнә 15 көн буйына әсетелгән тирес яки үлән әсеткеһе һибә. Бактериялар ерҙе эшкәртеп, туҡлыҡлы матдәләрҙе үҫемлектәр үҙләштерерлек хәлгә еткерә. Уңыш сере шулай ябай ғына. Боростар ҡалай йоҙроҡ ҙурлыҡ. Быны нисек үҫтерәһегеҙ? 500 граммдан артыҡтыр ул. Ни өчен перец бу мында күп? Әйе. Жир эшләй. Жир. Бөтөнөсө дә. Значит, анда микроэлементлар бу перецка җитәрлек. Әйе. Көздән шул бактериялар белән виш җирне әзерләсәң, һәр вакытны шундый. Хәҙер һеҙ быларҙы йыйып алғас, тирес һалағыҙ да теге шифалы һыуҙы һибәгеҙ инде бактериялы бит. Һәм ҡышҡылыҡҡа ул шулай итеп ҡалай. Ринат Мансуров 4 түтәлдән күршеләре ҙур баҡсанан алған ҡәҙәре картуф уңышала. Сәбәбе берҙән тупраҡты алдан әҙерләй, икенсенән бер ояға 2-3 орлоҡ һала. Орлоҡто 3-4 сантиметрға тиклем шыттыра. Шытымын аҫҡа ҡаратып ултырта. Тағы бер сере картуфты бөтөнләй күммәй. Бәрәңгедә фитофтороз. Шуның өчен ана шәшкә атыр алдыннан
фитоспорин белән сиптереп чыгарга Ул кирәк. бик кыйммәтле түгел бит. Кыйммәттә түгел ул, зыянны да түгел, 3 класс вредностьга. Ничего страшного. Табигый ашлама һамак бит. Әйе, шуның өчен сиптереп чыксагыз, мәшәкате әз була. Ибәрәңгесе дә күп була. Рәшидә менән Ринат Мансуровтарның сәламәтлек, яшьлек сере нимәлә тиһәгез? Иң беренче ул баксала. Икенчедән шул баксала үстергән яшелсә емеш, үләндәрне дөрес итеп файдалана белүдә. Бүген безгә Рәшидә Әгләм кызы смузи, безнеңсә әйткәндә шифалы исемлек эшләргә өйрәтер. 2 аш калагы солы оны. Солы аны, кабыгы менән. 2 стакан сап салкын су. Әйе. Петрушканы. Бұл нык файдалы була инде. 4 теш сарымсакны салып куябыз. Шәп инде бу. Грушаны салып җибәрәм менән дитеп турап. Бакчада нәрсә үсә, шушы барсы да шушында китә инде. Әйе. Кыш көне булса бананны да кушабыз шушында. Әйе. Сливасын да, кивины да кушабыз. Гречкиләү салабыз, 4 штукны ваклыйбыз да. Әйе. Ул үзе шуннан ыңгайландыра. Мин анда еще ширник салган идем. Күзгә нык файдалы ширника. Менә көн сайын иртән битне юабыз да, ишеп куябыз анан соң. Хөрмәтле баксалаштар, бүген без Рәшидә һәм Ринат Мансуровтарда булдык. Сакмагыш районы үдәге Сакмагыш авылында. Үзебезнең Башкортстан халкына бәхет теләп, тазалык теләп, җир эшендә тазалыкны саклап, бездән дә лучшырак дип яшәгез. Баксаларыбыз бай, үдебез һау булайык. Шулай булсын. Әйдәгез. Амин. Йөреше инде. Язу эше түгел, хәлдала. Бына шулай Кушнаренко белгечләреннән өйрәнеп кайткан белемде практикала ныгытырга булдык. Иң тәүдә йөр әзерләйбез. Електе кыяр, помидор, борос, кәбестә, картофтан һуң ултыртырга ярамай диләр. Чөнки бу культураларның авыруы елеккә күсүе мөмкин. Иң яхшы йөр елек өчен хугандан һуң, харымхактан һуң, укроп, сельдерей, петрушка һымак тәмләткес үләннәрдән һуң. Менә бу йөр хуган йөре, теге йөр харымхак йөре. Йөрдә без дөрес хайланык. 1 квадрат метр йөргә 1 күнәк янган тирес һәм 2 стакан агас күле җитә. Ряд аралары 60 сантиметрдан алып 1 метрга тиклем. Бураналар тәрән булырга тиеш түгел. Шулай ук тау һымак түтәлдәргә лә ултыртырга ярамай. Биек итеп ултыртсаң, түтәлдәр арасында ел йөри һәм електең тамырлары кибә икән. Хәзер яңгыр ява бит. Нишләп һау куйырга дип әйтерһегез? Мин дә агрономнарга шулай дигәйнем. Юк икән шул. Яңгыр яуһа ла күп итеп һау куйырга кирәк. Үрсетмәләрдә ултыртканда тамырлары бүкләнеп калырга тиеш түгел. Шуның өчен озын тамырларны кыскартабыз. Хәзер еләктәрне 20-30 см аралык калдырып тезеп чыгабыз. Үрсетмәләрнең артык япрактарын алып ташлайбыз. Көсе тамыр алуга китергә тиеш. Ултыртканда тамыр бүкләнеп калмаска тиеш һәм яшь үсентеләрдә ултыртырга кирәк. Әз генә баскылап куябыз ултырткас, һәм менә үсү нөктәһе йир өстендә калырга тиеш. Көздің бір эше тамам, бакса еләге ултыртылды. Сиратта емеш агастары һәм куактары ултырту. Байбакса программаһын карагыз. Киләһе сорашканга тиклем. Байбакса программаһы өр-яңа конкурс игълан итә. Кулыңдан куан. Үз кулдарыгыз менән бакса, йорт, ихата кирәк ярактары, корамалдар, корылмалар, кулайламалар эшләйгез икән, конкурстың төп призына дәгъва итә алаһыгыз. Иң оста баксасыга супер бүләк беседка. Кулыңдан куан. Әлегә Кулыңдан куан конкурсында 14 дәгъвәсе. Рәмзил Вәлиев, Ришат Хайбуллин, Риф Абзалов, Нәҗип Сәлимов, Ринат Әбдиев, Радик Әгзәмов, Эльвир Шарифуллин, Миниян Нафиков, Айрат Гумәров, Фәнис Фәрхетдинов, Айнур Хисамов, Илгиз Муллагылов, Альберт Галиуллин, Рөстәм Нәбиев. Иң шәп остага иң шәп бүләк беседка. Конкурска кушылыгыз.